Hürmetli vatandaşlar, уважаемый Андрей Евгеньевич, Халықтан да сізні барығызды да өзіміздің мәркәзіміз Қазанда тәбриклейсіз келе. Ана мен рәхәтләнішім күгіден әйтәм, хөкүмәт исеменнән, Бүтін дөнья конгресс исеменнән сізні тәбриклейбез. Сезнең эшегездә зур уңышлар, гаиләгездә бәхетләр телим. Шул вакытта әйтәсем килә, минем коллега Рафис Тимирханович ашып җибәргәндә бик матур итеп әйтте. Безнең съезд бүгенге көндә Казанда алып барганда тематикаларыннан безнең күп кенә проблемалар ягыннан уртага салып сөйләшер өчен җыелган. Шул ук вакытта безнең дәүләт думасында телләр мәсьәләсе буенча сораулар алып баралар. Ул соңгы елларда бөтен татар халкына түгел, бөтен бүтән милләт халыкларында борчый торган сорауларның берсе. Ләкин без татарлар дигәндә, без Россия күләмендә 5 миллионнан артык татар яшибез, шуның 2 миллионы Татарстанда тора. Без Россиядә төп халык булып, икенче халык булып торабыз. Шуңа күрә без күп, без һәр вакытта да шулай оешма белән эшләп, бердәм булганга күбесе безгә карап тора, ничек татарлар, ничек булыр микән, нәрсә булыр микән дип. Менә мин үземнең вазифаларны үтәгәндә күп кенә өлкәләргә, чит илләргә йөрибез һәм кайда гына килмәсәң дә, иң беренче булып шушы сорауны безгә бирәләр. Нәрсә була инде ул безнең тел белән? Вакытында тел, милләт дигәндә без һәр вакытта да тугрылык булдык. Кайда гына эшләмәсәк тә, Казандамы, Сахалиндамы, Камчаткадамы, Калининградтан бөтен якта да без үзебезнең татарларны бергә оештыру өчен үз вакытында хәзер аңа инде 20 ел, 6 ел дип әйтә, Бүтін дөнья конгрессын оештырып, һәм һәрбер өлкәләрдә үзебезнең оешмаларны ясадык. Менә шушы оешмалар аша, сезнең аша, укучылар аша шушы эшне эшләп алып барабыз. Шул вакытта менә мин карап торам, залда безнең берничә җитәкчеләребез дә бар. Менә Чувашиядән килгәннәр һәм Астраханнан килгән безнең җитәкчеләр монда. Аларның монда булулары өчен без дә бик шатбыз, чөнки без халык белән очрашканда телне саклап калыр өчен һәр вакытта да әйтәбез. Аның белән сөйләшергә кирәк, аның белән өйрәнергә кирәк, аның өчен укырга кирәк дип. Менә әле яңа гына без теге атнада булдык Казакстанда, Астанада үзебезнең милләттәшләр белән очрашканда, Павлодар өлкәсенең җитәкчесе безгә әйтә. Без анда үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургаевич белән барган идек. Рөстәм Нургаевич, менә 1 ел элек без сездән үтенеп сораган идек, стажерлар җибәрегез әле дип, сез безгә җибәргән идегез. Быел барып чыкмады, нәрсә була микән? Безгә бит укытучылар кирәк. Әйдәгез безгә укытучылар җибәрегез дип. Без шуңа әйтәбез инде, менә без җибәрергә әзер, ләкин төп җирләрдә, өлкәләрдә без үзебез әзерләргә тиешбез. Шуңа күрә менә безнең президентыбыз безгә Рафис Тимирханович һәм КФУ белән бурыч куйды. Бөтен өлкәләрдә, чит илләрдәме, әгәр дә инде безнең автономия җитәкчеләре, безнең оешма җитәкчеләре безгә чыгалар икән инде сорау белән, менә укытучылар кирәк, татар теле буенча, татар әдәбияты буенча, алар стажерлар буламы, яки укытучылар буламы, теге төп мөнәсәбәт белән үзебезнең еллык планга кертеп, аларны заявка белән җибәргән. Шуңа күрә бу безнең автономияләрдә һәр вакытта күтәрелгән сорау. Безнең уйлау буенча, әгәр дә Рафис Тимирханович 1 ай эчендә без шушы регламентны ясап, үзебез ягыннан, финанс ягыннан, КФУ ягыннан бу сорауларга җавап тапсак, безнең татарларга да, укучыларга да, автономия җитәкчеләрендә дә бик җиңел һәм рәхәт булыр иде. Менә ничек кенә сөйләшмәсәк тә, без иң беренче әйтәбез инде һәм рәхмәтле булабыз сезгә, хөрмәтле ватандашлар, монда укытучылар дигәчтән татар теле һәм әдәбият буенча, чөнки күбесенең, күп кенә татарларның кайда гына яшәмәсәләр дә Татарстанда яки бүтән өлкәләрдә үзләренең балаларын татар балалар бакчасына бирәселәре кирәк, аннары татар мәктәпләренә бирәсе кирәк. Әле менә күптән түгел генә 2-3 ай элек без Нижневартовскида беренче тапкыр бер мәктәптә татар классын ачтык. Хәзер менә 2нче класска хәзерләнәбез. Вакыттан да мохтаҗлык бар. Мин монда залда булганда миңа килде Самара өлкәсеннән безнең җитәкчебез, мәктәп директоры. Мин барып губернатор белән очрашып кайткачтан сөйләшкәник, менә безнең татар мәктәбе бар, ләкин аның башка балалар алырга мөмкинлекләре юк, чөнки
бина мөмкинлек бирми. Шул кырда бер бина табып, аңа без сорау биргәнек, бирегез әле шуңа дип, менә шу сорауга хәзер җавап булган, бирегә документлар бирелгән инде. Без һәм проект ясап, һәм аның ремонт турында уйлап йөрибез, һәм безнең инде сразу мөмкинлек бирә балаларны санын арттырырга. Шуңа күрә менә күп кенә өлкәләрдә безнең җитәкчеләр, главалар, губернаторлар һәр вакытта да татарлар турында сораганда һәр вакытта әйтәләр, без беләбез, сез эшлисез, сез тугрылыклы, сез бердәм дип, безгә сезнең ярдәм итәсебез килә дип, һәм безгә һәр вакытта да ярдәм кулы хакта да сузалар. Андый субханаллах губернаторларыбыз, җитәкчеләребез күп шулай да булсын. Ләкин менә без әйтәбез инде татар теле, татар әдәбияты турында, укыту турында, менә без сезне монда чакырдык съездга, ерак араларны якын итеп килгәнсез. Biz әйтәбез инде бер очрашу үзе бер гомер дип, менә шу 3 көн буенча сөйләшеп, карап, иң яхшы практикаларны бер-беребез аңлашып, бездә нинди проблемалар бар, нинди яңа методикалар бар, ничек алып барга, алар барсында без белебез. Алла бирсә, безнең дәүләт думасы закон кабул иткәчтен, ул милли телне өйрәнү мәҗбүри буласа, ләкин әти-әниләр үз ягыннан карар кабул иткәннән соң добровольность дип әйтәбез инде. Шуңа күрә безнең хәтта мөнәсәбәт әти-әниләр белән эшләү. Әти-әниләрнең кайберләре әйтә башлар, менә безгә инде онытып килә, безгә кирәк булмас, монда нинди перспективалар бар. Без инде былай әйтәбез, былай әйтәбез. Шуңа күрә иң беренче без 1 сентябрьгә балалар группалары, класслар җыйган вакытта, мәктәпләр җыйганда безнең күп эш әти-әниләр белән булырга кирәк. Татар халкының шундый мәгълүм мәкале бар, тырышкан товар ташка кадак кавар дип. Шуңа күрә монда законга гына, дәүләткә генә булай гына булмый. Әгәр дә без гаиләләргә, әти-әниләргә, әби-бабаларга, үзебезгә, аныкларыбызга карап бергә эшләмәсәк, көтеп утырсак, килмәячәк бер нәрсә дә. Чөнки интеграция, технологияктан алга барулар, күп кенә нәрсәләр белән ассимиляцияләр бүгенге көндә безгә тырышып эшләргә бирәләр. Әгәр дә безнең шундый дәрәҗәле укытучыларыбыз сез булсагыз, аны халыкка аңлата булсагыз, балалары аннан аңлап татарча сөйләшеп кәеф тапсалар, татарлык өчен яшәсәләр, безнең һәр вакытта да булачагыбыз була. Шуңа күрә мин сездән менә үтенеп сорыйм, без менә Мәгариф министры ягыннан, мин бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан күп кенә эшләрне эшлибез. Программалар буенча, китаплар буенча, пособиялар буенча, бөтен нәрсә белән. Үзебезнең автономия җитәкчеләр барысы да эшли, менә бергә булыр өчен. Шуңа күрә күп шартлар инде тудырылган. Беренчедән, аны югалтмаска, икенчедән алга барырга. Шуңа күрә менә мин тагын бер кат сезгә үземнең рәхмәтемне белдерәм. Сез иң татар җанлы, тырышып, бирелеп эшли торган укытучыларыбыз. Сезгә укучылар да, әти-әниләр дә, директорлар да һәм безнең җитәкчеләребез дә карап тора. Нәтиҗәсе бик әйбәт. Менә бу җыелып, съездда бергә уртага салып сөйләшү бик мөһим. Һәм менә шуннан яңа практикаларны алып, кайтып әйтергә кирәк. Менә без кайда гына яшәмәсәк тә, Казан, Татарстан безнең төп кала. Без 10 миллионлап татар дип әйтәбез, Америкада да бар, Австралиядә бар, бөтен җирдә да бар. Алар барсы да карап торалар безгә. Әгәр дә без Татарстанда яңа технологиялар, телне алып бару буенча күп эшләсәк, бу безнең өчен үрнәк, килеп аларга һәм уже бөтен өлкәләрдә күрсәтергә була. Шуңа күрә менә рухланып, байланып, дуслар белән, милләт белән, үзебезнең каракта да динебез белән, телебез белән кайтып әйтергә кирәк. Юк, без эшлибез. Безнең иманыбыз бар, безнең милләтебез бар, безнең киләчәгебез бар. Менә шуңа таянып эшләргә тиеш. Шуңа күрә мин беренчедән бөтен дөнья конгрессы менән үземнең коллега Рафис Тимирхановичка да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Вакыттан да бер караганда каникул дибез, икенче караганда инде 1 сентябрь хәзергә кирәк. Икенче караганда тел белән шундый зур сораулар булганда, безнең Россия күләмендә Мәгариф министры белән сөйләшеп, менә шундый бөтен форумга җыелып, уртага салып сөйләү бүгенге көндә безгә бик кирәк. Бик кирәк, шуңа күрә менә безнең 19-20 көндә бөтен дин әһелләре 1100 дин әһелләрен җыеп, монда Татарстанда зур форум утырабыз. Безнең конгрессның чиратташтан съезды булачак. 20-дә Алла бирсә барабыз илге барган җыена. Шуңа күрә Татарстан күп эшләрне эшли. Милләтлек турында, рух турында, дин турында. Менә шу бергә кирип, бер обоймада булып, үзебезнең бөтен өлкәдән килгән укытучыларыбызны сөйләштырып, тагын рухланып кайту бу фактан да бу көндә бик кирәк, бик өметле дип атыйм. Шуңа күрә сезгә дә ватандашлар, килгән укытучылар,
Кактан да менә бу съезддан үзебез өчен күп файда табып, яшәгән өлкәләребезгә кайтып, халкыбыз белән очрашып, әти-әниләр белән очрашып, үзебезнең коллегалар белән очрашып, балалар белән очрашып, әйтергә кирәк. Татарстан бүгенге көндә яши. Татарстаныбыз бүгенге көндә алга бара. Безгә өмет бирә, без аны күрдек, без аны ишеттек, без аны сөйләштек, biz карар кабул итеп, эшләргә кайттык дип һәм җиңне сызганып, бергәләп, Алла берсә эшләргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә.